Бүген без сезнең игътибарыгызга тәкәббер нинди була дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Халкыбызның мәкальләре булай ди. Тәкәбберлек юләрлек галәмәте. Мактану хур итә, тыйнаклыкка җитә. Тәкәббер күктән югары. Тәкәббердән Тәңре бизгән. Миннең тәүбәсе кабул булмас. Нәрсә соң ул тәкәбберлек? Тәкәбберлек ул үз-үзеңне аеруча ярату, кызгану, жәлләү, үзеңне башкалардан өстенрәк санау, минлелек, үзең турында бик югары фикердә булу. Тәкәбберлек кешенең тәнен генә түгел, җанын һәм рухын да җәһәннәмгә илтүче рухи шир, күңелдәге гөнаһ. Бар гөнаһлар да Аллаһы өчен җирәнгеч, әмма тәкәбберлек иң җирәнгеч гөнаһларның да җирәнгеше. Чөнки тәкәбберлек ул кешеләргә каршы гына түгел, Аллаһының үзенә каршы дошманлык. Тәкәбберлек барча гөнаһларның башы. Аннан да яманрак гөнаһ юк. Чөнки ул кешене оятсыз мактанчыкка, башкаларны нәфрәт итеп, аларны мыскыл итүче, изүче шайтанга әйләндерә. Нинди була соң ул тәкәббер кеше? Тәкәббер масаюы, үзен мактап сөйләүе, башкаларга өстән каравы, бөтен килеш-килбәте белән үзен эре тотуы, үзен бик мөһим, бик кирәкле, бик яхшы кеше итеп күрсәтергә тырышуы белән аерылып тора. Әйе, монсы күзгә ташланып торган тәкәбберлек. Әмма тәкәбберлек бик тирән яшерелгән күңел шире. Шуңа күрә беренче карашка ул тышкы яктан күренмәскә дә мөмкин. Бик ягымлы, ачык чырайлы, әдәпле, нәзакәтле, ярдәмчел, укымышлы, оста тәкәбберләр гадәттә ешрак очрый. Һәр ширнең үзенә генә хас билгеләре булган кебек, тәкәбберлекнең дә рухи шир буларак үзенә генә хас билгеләре бар. Шир никадәр генә тирән яшеренгән булмасын, итәме-соңмы ул үзен белгертә башлый. Җентекләп тикшергәндә тәкәбберлек тә, тәкәббер кешедә төрле яклап күренә. Тәкәбберлекнең башы бүтәннәргә кимсетеп карау. Тәкәббер өчен бу кеше аңардан ямьсезрәк, монсы хәерчерәк, монсы белемсезрәк, тегесе алкаш, бусы ялкау, тегесе кабахәт, монсы юнсез, берсе дә аңа тиң түгел. Тәкәббер үзенә һәр вакыт беренче урынны эзли. Иң башта үз мәнфәгатьләрен кайгырта, һәр кайда күз уңында булырга, башкалардан һич тә ким булмаска, артта читтә калмаска, нәрсә белән булса да башкаларның игътибарын үзенә җәлеп итәргә, ничек тә яхшырак булып аерылып торырга, киемең беләнме, сүзең беләнме, эшең беләнме, үз-үзеңне тотышың беләнме, карашың беләнме, нәрсә белән булса да. Һәр кемнең тәкәбберлеге икенче берәүнең тәкәбберлеге белән ярыша. Тәкәбберлеккә ярышу, көнчелек хисе хас. Бу аның асылы. Кешеләр бу комсызлык дип уйлаган һәр нәрсә, чынында исә һәр вакыт диярлек тәкәбберлек нәтиҗәсе. Чөнки тәкәббернең бер кайчанда нәфесе басылмый, ул канәгать була алмый. Дөньяда аннан дәрәҗәлерәк, көчлерәк, акыллырак яки байрак бер генә кеше калса да, тәкәббернең ул беренче дошманы булып торачак. Тәкәббер каян күренә? Үзенә хөрмәт, бәя, кадер таләп итүеннән. Тәкәббергә һәр вакыт аңа тиешле бәяне биреп бетермиләр, аның кадерен белмиләр, аны тиешенчә хөрмәтләмиләр, игътибар күрсәтмиләр булып тоела. Минем белән дорфа сөйләшүгә, былай кыйлануга, мине рәнҗетүгә, кимсетүгә мин лаек түгел дип исәпләй ул. Шуңа күрә үпкәли, кимсетүне оныта алмый, кичерә алмый, тыштан кичертем дисә дә, күңеллән бу хәлне барыбер онытмый. Иң төпкә яшереп куя, ә җае чыккач, әйе, син теге чакта да мине шулай рәнҗеткән идең дип китереп чыгара. Тәкәббер кеше рәнҗетүне оныта алмаганга, үч алу теләге аның күңелендә йөри.
Турыдан-туры үзе үч ала алмаса да, аны рәнҗетүче бәләгә тарыганда, ул усал шатлана. Менә Ходай бар ул, күрә ул ди. Тәкәбернең күп вакыты үзен сөйләүгә, үзен мактауга китә. Менә мин шуны да эшләдем әле. Менә моны да эшләдем. Мин аны алай иттереп тормыйм. Мин аны менә булай гына иттерәм. Тегендә дә барып килдем әле. Монда да булдым җәһәт кенә. Фәлән әбигә хәер дә кертеп чыктым. Тегеңә дә ярдәм иттем. Моңа да. Әйдә, миннән булсын изгелек. Ходай күреп тора. Мине рәнҗетсәләр дә, мин барыбер изгелек кенә эшлим. Шундый инде мин нәрсә эшлисең? Жәллим кешене. Азакы күлмәгемне салып бирергә әзермен. Алар гына кадерне белмиләр. Тәкәбер кеше эшләрен кешеләр күрсен һәм мактасыннар өчен эшли. Башкаларны мактаганга көнчелеге килсә дә, үзен мактауны тиеш дип кабул итә. Бәләкәй генә эшендә билгеләп үтәргә ярата. Эшләгән яхшылыкларын әйтмичә калдырмаска тырыша. Тәкәбер кеше эшен яратмый. Сукрана, хурлый, гаеплей. Минемчә эшләмәгәч дөрес килеп чыгамы соң ул? Әйттем бит мин сезгә. Шушы да булдымы эш? Кая әле үзекәем, мин аны хәзер ялт иттереп эшләп куям ди ул. Тәкәбер кеше үзенең тәҗрибәсе, осталыгы белән бүлешергә яратмый. Югыйсә аның беренчелеге юкка чыгачак бит. Бүлешкән очракта да ул моның белән мактана, белдеклелеген күрсәтергә тели. Тәкәбер кеше еш кына үз-үзеннән, әгәр эше килеп чыкса, кәефе яхшы булса, канагать аның кылык-фигылендә. Ә сез шулай булдыра аласызмы? Кая инде ул сезгә дигән мактану ята. Тәкәбер кеше үзен һәр вакыт диярлек хаклы дип саный. Бәхәсләшә, җиңешә, аныңча булмаса, ачуы тиз чыга, кабарып китә. Кешене гаепли, хурлый, әмма үзенең гаебе булса да танымый, акланырга тырыша, кимчелекләрен яшерә, алдашуга керә. Тиз үпкәли, сиркәсе су күтәрми, тәнкыйтьне кабул итми, шелтәләгән кешенең үзеннән кимчелекләр эзли башлый. Тәкәбер өйрәткәнне яратмый, өйрәтергә ярата. Буйсынырга яратмый, буйсындырырга ярата. Ялынырга яратмый, ялындырырга ярата. Тәкәберлек кешене еш кына хакимият бусагасында сагалай. Халыкта да юкка гына әйтмиләр бит. Кешене беләсең килсә, кулына портфель тоттыр дип. Әйе, түрәлек кешене шунда ук үзгәртә. Дөресрәге, аның чын йөзен ача башлый. Кайда гына булган элек ул сыйфатлар диярсең. Тәкәбер кеше өчен дәрәҗәдә башкалардан ярты гына баскычка булса да өстәрәк тору мөһим. Булдыра алганча ул югарыга үрмәләргә тырыша. Ә инде аска тәгәрәү аның өчен зур хурлык, оят. Ул моны бик авыр кичерә. Күпләр түбәнрәк баскычка төшүгә караганда эшсез йөрүне яхшырак саныйлар. Югыйсә бит кеше көләчәк, аттан төшеп ишәккә атланган диячәк. Тәкәберлек еш кына тәкъвалык һәм изгелек битлеге артына яшеренгән була. Беренче карашка кеше юаш та, басынкы да, рәхимле шәфкатьле дә, изге дә булып күренергә мөмкин. Әмма үзен яхшы кешегә санавы, дини китаплар укуы, башкаларга караганда күбрәк белүе, шәригать кануннарын үтәүе белән, хәтта эшеннән генә булса да үз-үзеннән канәгать булса, бу җанның тәкәберлеге бик тирәндә, күңел төбендә ята. Тәкәберлекне кешеләрдән яшереп булса да, аны Аллаһыдан яшерү мөмкин түгел. Ходай күңел төпкелләрен тикшерүче, йөрәкнең уйларын үтәли күрүче. Үзенең аягы астында упкын убыла башлаганына да игътибар итмичә, тәкәбер хыялында инде күкләргә аша, тәхетен йолдызлардан да югарырак куеп, шунда менеп утыра. Мин дә оҗмахка кермәсәм, кем генә керә алсын анда? Күпме намазлар укып, дугалар ятлап, хәерләр биреп, курбаннар чалдырып, уразалар тотып, изгелекләр кылып, Ходай мине кертми, Коръәннең к хәрефендә белмәгән теге дивана хәйр нисаны кертмәс инде, дип уйлый тәкәбер күңеленнән.
Ни сәбәптән генә кешеләр тәкәббер булмыйлар? Даны, дәрәҗәсе, җәмгыятьтәге урыны, байлыклары, акылы, матурлыгы, белеме, көче, тәҗрибәсе, уңышлары, балалары, эшчәнлеге, җитезлеге, машинасы, бакчасы, күп акча эшләп алуы, чыгышы, милләте, теле, хәтта күп газаплар кичерү белән дә горурлана алалар кешеләр. Ай хәйләкәр тәкәбберлек. Без хәтта юашлыгыбыз белән дә горурлана алабыз. Кояш яктысы синең яктың түгел, һәм әлбәттә, син моның белән горурланмыйсың. Акылың белән дә горурланма. Акылыңда яктылык булса, бу Ходай бүләге. Ә инде караңгылык булса, горурланыр нәрсәң дә юк, ди бер вагазчы. Әйе, нинди генә булмасын, буларның барысын да безгә Ходай биргән түгелмени? Әгәр теләсә, без мактанган нәрсәләрне Ходай бит мизгел эчендә юкка чыгара ала. Безнең даныбыз, дәрәҗәбез, йортларыбыз, җирләребез, улларыбыз, оныкларыбыз, байлыгыбыз, матурлыгыбызның да көлен күккә очыра алачак, кодрәтенең ихтиярында түгелмени барсы да? Әй, без тәкәббер җир кешеләре, без нәрсәбез белән мактана алабыз? Еллар буе җыелып, катлам-катлам булып өелгән әшәке, пычрак гөнаһларыбыздан башка безнең үзебезнең нәрсәбез бар? Кешеләр горур һәм мактанчык дип яза Ишагыя пәйгамбәр. Якуб мактанган нәрсәләрнең мин барсын да нәфрәт итәм ди Ходай изге язмалар аша. Сез үзегезне кешеләр алдында гадаләтле итеп күрсәтәсез, әмма Алла сезнең күңелегезне белә. Чөнки кешеләр алдында югары булган нәрсә Алла каршында ширкангыч дип укыйбыз Инҗилдән. Тәкәббер кеше турында изге язмалардан тагын берничә аят укып үтәбез. Горурлык һәлакәткә, масаю хурлыкка илтә. Ходай тәкәббер кешеләрнең ялваруына җавап бирмәй. Алла горурларга каршы тора, ә тыйнакларга мәрхәмәт итә. Йөрәкләре горур булмаганнарга Ходай якын, рухлары юаш булганнарны коткара. Күңеле тәкәббер кеше Раббы алдында кабахәт саналыр.